Мәктәптән тешләр үзәгендә республика күләм робоквест ярышлары узды. Ярышларда Мөслимлеләрдән тыш Азнакай, Арча, Сарман, Лениногорск, Чүпрәле, Актаныш һәм Бөгелмә районнарыннан килгән 16 команда катнашты. Команда 7-14 яшьлек 4 катнашучыдан тора. Район тарихында беренче тапкыр оештырылучы ярышларга район башлыгы Альберт Хуҗин да килгән иде. Вы уже умеете думать, умеете альтернативные мысли. Очень рады вас здесь видеть. Пусть победит сильнейший. Робототехника түгәрәкләре урта мәктәп базаларында да эшләп килә. Былтыргы уку елында безнең җирлегебезгә робототехника өчен бик кыйммәтле һәм бик уңайлы җайланма кайтты. Менә шул җайланма кайтканнан соң Вайс Камилович безнең командасы белән бик тыгыз балалар белән эшли башлады. Ярышлар төрле номинацияларда үтте. Спринт, лабиринт, тупларны җый, сумо һәм бик кызыклы мавыктыргыч барды. Укытучылар балалардан да ныграк борчылды һәм җан атып торды. Гимназияда инде 2нче ел, 1нче мәктәптә инде 15нче елдан бирле эшләп килә шушы роботлар белән. Ләкин инде безнең башта Леголар иде, менә соңрак кайтты Векслар, менә шу Векслар белән бүген килде. Балаларга ярышларда катнашу үзе бер сөенеч иде. Мин 5нче класстан бирле шөгыльләнә башладым. Менә бу елга 2 ел була инде. Миңа танк типлары күбрәк ошый. Мин менә яңа гына лабиринт номинациясендә катнашып, вакытка сыештым. Мен жүрим монда 1нче ел. Безнең абыйбыз Вайс Камилович безне программа ясарга өйрәтте. Һәм без робот йөрттек. Мин моментта катнаштым. Безнең команда 4 кеше. Ярышларда Мөслим лицейның Вектор командасы 3нче урынны алды. 2нче урынга Арча районы Яңа Кенәр урта мәктәбе командасы чыкты. 1нче урынга мәктәптән тешләр үзәгенең Офык командасы лаек булды. Призлы урыннарга чыккан командаларга республика мәктәптән тешләр үзәгенең дипломнары, медальләр, истәлек бүләкләре, ярышта катнашкан һәр балага Мөслим мәктәптән тешләр үзәгендә ясалган сувенирлар тапшырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.